Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Зәңгәр экраннар алдында сезне күрүмә шатмын. Музыкаль каймак хит парадын башлап җибәрәбез. Сезгә бүген җырчыларның иң кайнар яңалыкларын мин Лилиан Эрназарова сөйләрмен. Якынрак килеп утырыгыз, кызык булачак. Яңа елны алар яңа клип белән башлап җибәрде. Музыкаль каймак хит парадында премьера Акбулат һәм Фуад дуэты. Карыйбыз. Чәчәкләр кеби карлар ява, ак өметләр ява галәмгә. Кышның салкын көне кайнарыра, тылсымын көткән сәдә күңелгә. Тылсымын көткән сәдә күңелгә. Яңа ел хуш килә дөньяга. Бәхет булып карлар ява. Якты йолдызларны саныйм күктән, юлларым тылсымнан яктыра. Ихлас теләкләрем яңа елга, саулыктан Ходай берүк аерма. Саулыктан Ходай берүк аерма. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхет булып карлар ява. Яңа ел хуш килә бәхет булып карлар ява. Мәңге шимәс ак чәчәкләр булып, ап-ак карлар ява шәһәргә. Якын нурлар чәчеп сафландыра, хыяллар иңә безнең күңелгә. Хыяллар иңә безнең күңелгә. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхетләр ява, карлар ява. Бәхет булып карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхет булып карлар ява. Ак бәхет булып карлар ява.
Музыкаль коймак хит парадына Рифат Зарипов та килеп кушылды. Җырчы Гыйнвар азакларында яңа концерт программасы белән Башкортстан якларына барырга әзерләнә. Аңа уңышлар теләп калабыз һәм җырын куеп җибәрәбез. Хәтеремдә әле җуелмый, аз бәкәсе саклаган чаклар. Су буенда безне көтәлер күк, тигән бәрәңгеле учаклар. Әбәд алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабый чагыма. Düşkən əbiyeminin ipi bilən sütün sağınam. Düşlərimdə əlimin yüz qayıtam, bazı bəbik əli sabı şağıma. Şul bəbkələr kebek tezilişib, şağıp gitti ömür yoluna. Xətirələr qalqa күңелемдә, таз каурые алсам кулыма. Әбәд алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабы чагыма. Әбәд алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Düşlərimdə əli min yüz qayıtam, qazı bəfik əli sabı şağıma. Урап qayttım şişmə yanlarından, bəbkə saqlauşılar özlədim. Su boyları indi tınıp kalgan, şiirem bastan uşak izlerim. Əbəd alıb düşkən əbiyeminin, ipi bilən sütün sağınam. Düşlərimdə əlimin yüz qayıtam, qazı bəfik əli sabı şağıma. Əbəd alıb düşkən əbiyeminin, ipi bilən sütün sağınam. Düşlərimdə əlimin yüz qayıtam, qazı bəfik əli sabı şağıma. Düşlərimdə əlimin yüz qayıtam, qazı bəfik əli sabı şağıma. Qazı bəfik əli sabı şağıma. Музыкаль коймак хит парадында бердән-бер әниле кызлы дуэт. Сүз Лейсан Гимаева һәм аның кызы Таңсылу турында бара. Алар яңа ел каникулларын күңелле итеп үткәргән. Кайда булганнарын, нәрсәләр эшләгәнен Лейсанның Instagram битеннән кирип карый аласыз. Ә без озакка сузмый аларның TMTV Production белән төшерелгән клипларын сезгә тәкъдим итәбез. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң,
күплерінің рәхмәт деген сөзін. Жерде яшау рәхәт, шундай рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Жерде яшау рәхәт, әгәр тойсаң кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңның. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Киләсе җырлаячак гаилә Рәмилә һәм Рәмил Хәйретдиновлар. Алар яңа ел бәйрәмнәрен эшләп үткәргән. Кызганыч дип әйтәсе түгел, чөнки Рәмил белән Рәмилә, Аллага шөкер, эшләдек дип сөенә генә. 31 декабрьдә алар туганнары белән бергә авылда җыелып яңа елны үткәргәннәр. Һәм каникулларда Рәмиләнең әнисенең, Рәмилнең алтын тещасының юбилеен гөрләтеп уздырганнар. Бу туган көнгә популяр артистлар да килгән, мәсәлән, Зәйнәп Фәрхетдинова, баянчы Ринат Валиев һәм башкалар. Ә юбилейны иң яхшы алып баручы алып барган ул Рәмил Хәйретдинов үзе. Чөнки бушка. Юк, соңгысы шаяру гына булды. Рәмилә белән Рәмил февральдә яңа җыр чыгарырга уйлый. Күреп торасыз, әлеге җырлы гаилә һәрвакыт хәрәкәттә. Сүзне үзләренә бирик. Сихрләде серле күзләре, Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гомерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек. Гомерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек.
Ömürlükке yarım bulup kalası idi. İkadırmış yollarından barası idi. Ömürlükke yarım bulup kalası idi. İkadırmış yollarından barası idi. Ömürlükke yarım bulup kalası idi. İkadırmış yollarından barası idi. Ömürlükke yarım bulup kalası idi. Ömürlükke yarım bulup kalası idi. Kalası idi. Әкрем адымнар белән алга таба атлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадының киләсе резиденты Руслан Трапезников. Яр җырчы иҗаты өстендә бик тырышып эшли. Күптән түгел яңа җыры чыккан. Русланның киләчәккә планнары зурдан. Тик ул аларны әлегә сер итеп саклый. Вакыты килеп җиткәч белербез. Ә хәзер игътибар экраннарга. Русланның үзен тыңлыйбыз. Ben big motor senin resim İstelik idim inden Yokka çıktım min küpme Özledim Hala aşıktar azadın Jilerge açtım iken İstelerin yok irgen Adaşma jillerde Adaşma jillerde Jillerge Aşanma jillerge Jillerde Adaşma jillerde Jil dolu değirmelerde Adaşma, adaşma Aşanma jillerge Adaşkan hislerge Gilelim benim yanlarıma Gilelim, gilelim Tuttam esnek vaqdalarni Ketermen min özüngden Yo'g'olsa da esdalik Uğraşsın Yadashamdagina meni Teg'amirlik yor etib Seni kela ko'rasim Adashma jillerde Adaşma jillerde Jil dolu değirmelerde Adaşma, adaşma Aşanma jillerge Adaşkan hislerge Gilelim benim yanlarıma Gilelim, gilelim
Bekar yürgen ezlerden Jillerde Adaşma jillerde Jill doluda yürmelerde Adaşma Aşanma jillerge Olaşkan hislerge Gilelim benim yanlarıma Gilelim Музыкаль коймак хит парадының 10-ші басқышына да мініп жеттік. Әмінда Илнат Фархуллин. Бір дә тик тұрмас жыршы тырышып, урыс тілінде жырлар яздыру білән мәшғул екен. Һәм параллель рәвештә үзенең концертларына да әзерләнә. Илнатның жырлары татарчада, урысчада тиз һәм әкрен жырлана торганы да бар. Хәзер тыңлаячак жырын утырып, хыялларга бирелеп тыңларга була. Бит бары синдәгенә Тормышымда татлы язмыш тик син генә Син бит минем язмышымны язылы иткән Рәхмәт сиңа пары булганы өчен иркән Син булганда Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганда Яшәүләре үзе бәхет син булганда Күзләремне нурландырган улы син генә Сөюемә канат куйган тик син генә Бер сүз дәшәм яратамын сине генә Минем өчен син бит җаным тик бер генә Син булганда Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга Яшәүләре үзе бәхет син булганда Яшәүләре Үзе бәхет син булганда
өзі бақыт сен болғанға сен болғанға Музыкаль каймак хит парадында 9-нчы урынны яулаган җырчылар Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар. Яңа ел алды бәйрәмендә дә, яңа елдан соң да булган арада җырлы гаилә эшләгән дә эшләгән. Кемнәр аларның Instagram битен күзәтеп бара, шулар белә инде. Ашау ягыннан гына бераз пауза ясап алырга кирәк ди алар. Гөлназ, Илсур, исегездә калдырыгыз. Кем эшли, шул ашый. Әлеге гаилә хәзерге вакытта яңа җыр өстендә эшлиләр. Озакламый дөнья күрәчәк дип вәгъдә бирделәр. Көтеп калабыз һәм Шәрипҗановларның клибын куеп җибәрәбез. Без тормышта гел нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тёшының кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә чәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде ме? Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бүтәнесе дә бер төсле. Сез миннән көләс, что ли, мин аңламыйм. Шулай бит инде. Әйдә, чәйнәп тормай. Гаилә психологы тынычланыгыз, Харшин. Тынычланыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. Игътибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмый. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы. Каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга төзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК 1000 торак комплексыннан 6 ел буе шул көтәм, әле дә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаман да кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез, чәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Мин бит сине шундый көтә арып беттем. Һәр төн сайын бер абымнан сине сорап йоклап киттем. Мин бит сине шундый көттем. Мең ялгыштым, мең кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем. Мең ялгыштым, мең кап кидем.
Очраттым да бүгеннән үк мәңгелеккә диеп сөйдем. Мин бит сине шундый көттем, көттем, көттем. Мең ялгыштым, мең кап кидем, кидем, кидем. Син чыкканчы юлларыма, рыма, рыма, ятларны син дия идең. Шундай көттем, көтә арып беттем. Һәр көн сайын бер адымдан Сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем, көттем, көттем. Мең ялгыштым, мең кат кидем, кидем, кидем. Син чыкканчы юлларыма, рыма, рыма, ятларны син дия идең. Мин бит сине шундай көттем, көттем, көттем. Мең ялгыштым, мең кап кидем, кидем, кидем. Син чыкканчы юлларыма, рыма, рыма, ятларны син дия идең. Мин сине көттем. Елмайып, көлеп бу дуэтны каршы алабыз. Чөнки алар елмайырга кушып җырлыйлар. Ильяс Шәяхмәтов һәм Рөстәм Мөхәммәтҗанов турында сүз барганын аңлагансыздыр инде. Егетләр озын елларын эшләп туганнарына булышып, кунакка йөришеп уздырган. Барысы да бик гади, ләкин шундый рәхәт диялар. Рөстәм ялларда хатыны белән җыр чыгарган һәм хәтта туй көннәрендә клип та төшерергә җитешкән. Ильяска яңа ел шәп яңалык алып килгән. Аны эшендә җитәкче вазифасына күтәргәннәр. Егетләр, афәрин, сезнең җырны да куеп җибәрәбез. Рөстәм, син җырлый беләсең дип ишеттем. Ильяс, әзрә җырлый шунда. Син җырлый беләсеңме? Үзгә ноталарга әйәмне. Алайса, бәлки клип яздырырбыз. Күпме? Сөйләшербез. Шәлләмә карашларыңны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине Мин монда, нур сибелми алыга. Ыялма, карашларыңнан айырма. Яктырта, кыяшым син карагында. Югалма, янымда бул, янымда. Тагында, елмай син тагында. Син елмайганда, мин көкнең 7-нче катында. Тагында, күрсәң дә шәп була. Син көлгәндә уйларымда ла-ла-ла-лав гына. Шәлләмә карашларыңны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти. Шәлләмә карашларыңны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти уйнатам.
Яратып туктама, мине эзләп тапкан әкияттән уянма, кайгыра, әллә башым ярыла, кирәктер шул гына, кабатлыйм тагында, елмай син тагында, син елмайганда, мин күкнең 7нче катында, тагында, күрсәң дә шәп була, син көлгәндә уйларымда ла-ла-ла-лав гына. Шәлләмә карашларыңны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бердән туймасам, авырмы сиңа бер көлсәң елмайсам, көлмәсәң хәзер сине көтми. Шәлләмә карашларыңны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бердән туймасам, авырмы сиңа бер көлсәң елмайсам, көлмәсәң хәзер сине көтми уйнатам. Шәлләмә карашларыңны, күз тидерсәң дә ярый бердән, авырмы сиңа бер көлсәң дә, көлмәсәң хәзер сине. Шәлләмә карашларыңны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бердән туймасам, авырмы сиңа бер көлсәң елмайсам, көлмәсәң хәзер сине көтми уйнатам. Әлеге дуэт безне ямьле кыяшлы җәй көннәренә алып кайта. Җәмилә Асадуллина һәм Илгиз Шайхразиев бу атнада 7нче урынны яулады. Җәмилә укырга да, төрле конкурсларда да катнашырга өлгерә. Алар икесе дә 20нче гыйнвар көнне булачак балалар премиясына әзерләнәләр. Уңышлар теләп калабыз һәм TMTV Production командасы белән төшерелгән иҗат җимешләрен карыйбыз.
Музыкаль каймак хит парадының 6-нчы урынын Зәйнәп Фәрхетдинова яулады. Җырчы ялларда тик тормаган. Аны чыгыш ясарга берничә җиргә чакырган булганнар. Зәйнәп Фәрхетдинова ялларын файдалы үткәргән дип тә әйтсәк дөрес булыр. Аның иҗаттагы яңалыкларына килгәндә, ул әле җырлар өстендә эшли. Күптән түгел 2 улы дуэт яздырган. Җыры да, клибы да инде дөнья күргән. Кыскасы, Зәйнәп Фәрхетдинова бәхетле әни, бәхетле җырчы, бәхетле хатын-кыз. Аның клибын карыйбыз. Günler ötüp bara, kimin ergine anı sanagan mehabetni beri hıyallarga jili davullar ötü aradan kütem sine yine de kuptan ötken yine de öpkem kolmagan sağışlarım yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Kütem sine yine de kuptan Ötken yine de öpkem kolmagan Sağışlarım yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Ötkenlerini iske almay büten Kimler yana günge atlagan Jitekleşip sinin bilen iken Başlaygali durmuş yanadan Kütem sine yine de kuptan Ötken yine de öpkem kolmagan Sağışlarım yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Kütem sine yine de kuptan Ötken yine de öpkem kolmagan Sağışlarım yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Бакчаларда гүлләр чәчәк атмас Булса аллар суга сусаган Гүлләрдә юрелеп сөю килә Җәйләр белән җанга яңадан Көтәм сине йне де күптән Үткән йне де үпкәм калмаган Сагышларым, ялгышларым белән Ышканы киткән җиргә
Музыкаль каймак хит парадының 5-нче баскычына менеп тә җиттек. Әйе, ярыш кызганнан кыза бара. Күп кенә коллегаларын артта калдырып, Инсаф Марданов та югары баскычларга омтыла. Җырчы озын ялларны күңелен ял иттереп үткәргән. Чөнки ялларга кадәр эшләгән күп бәйрәмнәр эмоциональ яктан күп көч таләп иткән. Уятмасалар йокладым, уятсалар артык селкенмәдем ди ул. Дөрес эшләгән соң Инсаф бик ныклап ял иткәч, кабат эш, иҗат дөньясына чумарга була. Ә без синең җырыңны тыңлап үтәбез. Her günü göresin düşüme Yılmayıp şığasın direnenine Şeşeğine jillerge, jillerge, jillerge Paradı bütesin diremine Дина Валиева да популяр җырчылар арасында лайыклы урынны яулады. Ул бүген югары баскычларның берсендә. Барысы да үз кулыбызда дигән девиз астында тормыш итүче җырчы иҗаты өстендә эшли. Бәлки, әле озакламы яңа җырларда булыр, ә хәзер
жайлап отырығыз, бар хыялығыз тонында ойлағыз, біз Динәнің жырын қошып жіберәбіз. Мен сенің суретіңді қиялда тудырдым. Жүректен от алып шифалы түнірдім. Қарашым шақырды ераққа. Хыялым мезгілім жетер ме ұзаққа. Кетме хыял, кетме тағыларым. Yazmışımda nege tabılmadı. Gitme hıyal, gitme dağlarım. Yazmışımda nege tabılmadı. Sen meni küttürme, kelip çık yoluma. Şu kadar susadım nasıl acılığına. Yaratam diyermen karşına yıgırım. Yaşar biz var bulup bäxitke törünüp. Gitme hıyal, gitme dağlarım. Yazmışımda nege tabılmadı. Gitme hıyal, gitme dağlarım. Yazmışımda nege tabılmadı. Gitme hıyal, gitme dağlarım. Yazmışımda nege tabılmadı. Жыршы Рүстәм Гыйльфанов бәйрәм ялларын гадәттәгечә авылда әти-әнисе янында уздырган. Бик рәхәт булды ди җырчы. Иҗатында да барсы да үз агымы белән бара. Рүстәмнең апасына багышлап яздырылган җырында тыңлар вакыт килеп җитте. Игътибар экраннарга.
ашық, сүзің жылы көңілің кең. Қиынлықтан сақлай тұрған фәрештемсің. Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансыңда, бар изгелік сыйфатлары сыйған сиңа. Әткәй белән әнекәйімне алыштырған, бу дүнияда бик тә ғазиз яқын булган. Апам битсин, бик тә ғазиз яқын булган. Апам битсин. Қара түнде яқты айдай яқтыртқанда, салқын күнде құяш болып жылытқанда, ялғышқанда yol көрсетіп тыйғанда сен, таратмыйша барыбызны жиғанда сен болғанға жеңілгенә өтә йыллар. Күңелі тулса құшағыңа сыйынып йылар. Апам битсин, құшағыңа сыйынып йылар. Апам битсин. Ауырлықлар, қаршылықлар сындырмады, хиянетке сүзге орын қалдырмады. Барыбызға үлгі болған, үрнәк болған. Үстеліңде әр шақ тулы нигъмәт тұрған. Син бір генә диеп әйтсәм булмас ялган. Кирәк шакта киңәш сорап килә алган. Апам битсин, киңәш сорап килә алган. Апам битсин, киңәш сорап килә алган. Апам битсин. Келесі жүрші Эльвинаның яллары үзе теләгәнчә әкрен генә салмак кына үткән. Ул гаиләсе белән Сочига барган. Бик күп җирләрдә булырга тырышканнар. Шулай ук спектакльләр, шоу программалар караганнар. Эльвина музыкаль каймак хит парадының 2нче урынын яулап алды. Иҗатында да яңалыклар ишетеләчәк. Әзерләнеп торыгыз, ә без җырчының үзен тыңлыйбыз һәм карыйбыз.
Dilgələnən şanım Düzətkələb qovrıy qanatı Ömür boyu yaratırman dedi Yaratmadın ahırısını attı Gidip varam sinna Qaramı şart qabırla Yalğızlarının yarısız yaşavına Gayipli bitille gururlu Gidip varam nige yanlarına Şakırmışsın iken qabattan Bular miken dünya yüzlerinde Sineminde şaşıp yaratkan Gidip varam sinna Haram şart qabırla Yalğızlarının yarısız yaşavına Gayipli bitile gururla Gidip varam Esin Tuktat meni yolg'iz adımdan Anlar şunu tik bizgina tugil Turmush suqmag'anda abang'a Gidip varam sinna Haram şart qabırla Yalğızlarının yarısız yaşavına Gayipli bitile gururla Gidip varam sinna Haram şart qabırla Yalğızlarının yarısız yaşavına Gayipli bitile gururla Yalğızlarının yarısız yaşavına Gayipli bitile gururla Eng qaynar yangiliklar bizning internet shiltarida. Instagram, YouTube, VKontakte ham saytni kuzatib bor. Hozir barliq rezidentlarimizni qarab chiqabizda muzikal qaymoq hit paradining jinguvchisini belgilaymiz. Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхетләр ява, карлар ява Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхет булып карлар
düşlerimde Elimin yüz koyutan bazı befekeli sabı şağıma Jirde yaşav rahat eğer tuysan Bik kuplerinin rahmet diyen sözün Jirde yaşav rahat şunday rahat Eybet kişi bulsan eğer özün Yıkadırmış yollarına bazı yine Ömrüke yarımı bulup alazı yine Jillerde Adaşma jillerde Jill dolu değirmelerde Adaşma aşama Күңелләрдә җырлар туа Син булганда Бу дөньяда шулай яттыдыр Син булганга Йөрәкләрдә һәр чак кояш Син булганга Яшәүләре үзе бәхет Син булганда Мин бит сине шундый көттем, көттем, көттем Мең ялгыштым, мең кат кидем, кидем, кидем Син чыкканчы юлларыма, рыма, рыма Ятларны син дия идең Шәлләмә карашларыны ичмасам Күз тидерсәң дә ярый бер дә туймасам Авырмы сиңа бер көлсәң я елмайсам Көлмәсәң хәзер сине көтти, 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 көтти Ay balım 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 Ağıydından kamışım Tanaldan çuçuk dile Sandu ağaçlar davuşum Kütem, kütem sine yine de kuptem Utken yine de upkem kolmagan Sağışılarım, yalışılarım bilen Işkanı kitken ecilige daralgan Şeşirine jillerge, jillerge, jillerge Aradım üdesin direnine Gitme hıyal, gitme, gitme dağlara Yazmışımda nege nege tabılmadı Var dünyanın merhametin jigansında Var izgelik sıfatları sigan siga Etkey bilen enkeyimni alıştırgan Bu dünyada bikte aziz yakın bulgan Apam bitsin, apam bitsin Bikte aziz yakın bulgan apam bitsin Gidip baram, gidip baram dinler Aram şart kabırlar Yalnızlarının yarısız yaşamına Gayip lebit
Гомер үтә бирсен дип җырлаучы җырчы бүген иң алгы урынны яулады. Әйе, Илшат Сафин хит парадның абсолют лидеры. Күп кенә коллегалары кебек озын ялларын эшләп үткәргән Илшат. Озакламый тагы да яңа җырлары, яңа клиплары белән сезне сөендерәчәк. Җиңүчебезгә кул чабабыз һәм җырын куеп җибәрәбез. Ey seni yaşlı, güzel yaşlığımdı. Jırlarıma kuşup jırlayman. Мен сынаудан тұрған тұрмашымынан. Bu dünyadan hiç de duymайман. Ömür, ömür, ömür öte bilsen. Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Ömür, ömür, ömür öte bilsen. Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Ömürde görməşi Damida alığa yığırə Onları deyip yaşagənlər günə Baları barısına da ilgirə Ömür, ömür, ömür öte bilsen Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Şeyleri ötüp kızları kilselerde Yaşlık yazılarımda kalamam Yazmış jillerine mini yerip Kileşekke atılap baramam Ömer, Ömer, Ömer öte bilsen Utanmayımın yıllar ötkeniga. Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı. Yaşlı günlerim kütkende. Ömer, ömür, ömür öte bilsen.
көткәндә. Яңа елның икенче атнасын тамамладык. Җырчыларның яңалыкларын барлап чыктык. Саубуллашыр вакытта килеп җитте. Музыкаль каймак хит парады азагына якынлашты. Сезнең белән мин, Лилиана Ирназарова булдым. Киләсе очрашуларга кадәр сәламәт булыгыз, бәхетле яшәгез. Пока-пока.